Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 24 яшьлек матур туган көнен гүзәл милләттәшебез Алсу Мифтахутдинова каршылый. Газиз балаларын, әти-әнисе һәм яраткан сеңелләрен, апасын Шарафутдиновлар гаиләсе, апасы Гүзәл, җизнәсе Наил, племянницасы Айсылу һәм улы Русланчик котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Һәр ел сайын гашыклар көненә бүләгебез булып туган мәхәббәт җимешебезнең туган көне буран туздырып килсә дә, барыбер күңелләргә җылылык өсти. Бүген исә шул кадәр матур кояш елмая, әйтерсең тәмам кышның соңгы аеның уртасына җиткәнен оныткан ул. Син дә бит балабыз, шушы кояш сыман якты дөньяга елмаеп килгән идең. Күз карабыз, юанышыбыз һәм таянышыбыз кечкенәдән үк бик шук һәм шаян булып үстең. Үзең өчен бар очракта да сүзеңне әйтә ала торган нык холыклы кыз булдың. Еш кына, синнән өлкәнрәк булып үскән апаңны да җылатырдай хәлле идең. Әмма сабыр холыклы апаң һәр вакыт сине барыбер яратып кына, иркәләп кенә үстереште. Бүген дә сез нәкъ шундыйлар. Берең ай булса, икенчең кояш, гүзәлем су булса, син ут балам. Ләкин еллар узган сайын сезнең арагызда урнашкан бер туганлык, кардәшлек хисен күреп, йөрәгем тынычлана. Кызлы ана бәхетле ана, ике кызлы ана икеләтә бәхетле. Һәр вакыт безне тыңлап, үзеңчә фикер йөртүең дә синең башкаларга охшамаган. Пешерә торган ашны да син өреп кенә кабырга тырышасың. Яшь булуыңа карамастан тәҗрибәң олы синең. Балаң Русланың эчендә чын әни була алдың. Алда аны да чын кеше итеп үстереп, һәр казанышларына да шатланып кына яшәргә насыплар кылсын. 24 яшь, ул гомернең әле жүләр һәм аңлатып бетермәслек көчле энергияга тулы чагы. Бу вакыт син үзеңдә тауларны әйләндерерлек көч тоясың һәм бу көчеңне булган хыял максатларыңны чынга ашырыр өчен куллан. Һәр вакыт авыр чагыңда да, шатлыгыңда да безнең барын онытма. Бу дөньяда гаиләдән башка берәүне дә үз итәргә ашыкма. Дусларың яннарында чыннары гына булсыннар. Ел арты еллар узып, әле алда бик күп яшьләр тулсыннар. Иң мөһиме балабыз саулыклы бул. Исән булсаң, без бик шат булып яшәрбез. Кадерле сеңелем, без дә әти-әнинең теләкләрен дәвам итеп, сине бу гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Минем сеңелем бар булуы дөрестән дә олы бәхет. Бар ишемне бушатып, моң-зарымны, серләремне сиңа сөйләсәм дә, күңелем әллә ничек җылынып, җиңеләеп киткәндәй була. Алда син, олыгая барган сайын әле тагы да күбрәк апа белән сеңел арасында булган мөнәсәбәтнең кадерен аңларсың. Мин синең өчен гел дә яраткан апаң булып калырга ашкынам, Айсылушка сине аеруча үлеп ярата. Алланган йөзләреңә сылукай кояш карый. Бүген Алсуны котларга теләкләр эзләү ярый. Буең сылу, үзең зифа, сыкланып туя алмыйбыз. Тавышыңны ишетмичә бер көндә тора алмыйбыз. Каярада үсеп җитеп, үзең дә әни булдың. Әйтерсең бит кичә генә кадерлебез син тудың. Гомерләрең җырлар сыман, сагынып сөйләрлек үссен. Бәйрәмеңдә олы шатлык, күңелкәеңә тулсын. Бәла-хаза, кайгы-хәсрәт сине читләтеп үтсен. Сине котлап йөрәкләргә олы сөенеш керсен. Кадерле Алсу, якыннарыңның җылы теләкләрен матур җыр дәвам итә. Кабул итеп ал әйдә. Алтаңнарның сүйін орын сиңа бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп сөйіліп үтсін гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә, шушы җырым
жырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тілей бүгін йөрәгем. Туған күніңә, шушы жырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тілей бүгін йөрәгем. Өзген шәшкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм жаным жылысын. Бәхетләрнең юллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Туган күнеңә, шушы жырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тілей бүгін йөрәгем. Туган күнеңә, шушы жырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тілей бүгін йөрәгем. Күңелеңдә һәр чак язлар булсын, чәчәк атсын сөю гөлләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гөл шатлыкта үтсен көннәрең. Туган күнеңә, шушы жырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тілей бүгін йөрәгем. Туган күнеңә, шушы жырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тілей бүгін йөрәгем. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тілей бүгін йөрәгем.